Сабантуйлар артыннан бір-бір артлы сыйныфташлар очрашу ялганып китә. Буа районы яңа Тинчәле урта мәктәбен 40 ел элек тәмамлаган сыйныфташлар очрашты. Хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та әлеге очрашуның шаһиты булды. Эх, гомер дигәннәрең уза да китә икән, шул гомернең пычмагында бер мизгел кала икән. Әйе, кеше гомерендә онытылмас мизгелләр бик күп була. Шуларның берсе мәктәп еллары хатирәләре. Якын кешеләр белән очрашуны зарыгып көтеп торасың. Бигрәк тә бергә укыган сабакташлар белән очрашу аеруча куанычлы була. Әлеге чыгарылыш елының яңа Тинчәле урта мәктәбен тәмамлауларына да инде 40 ел вакыт узып киткән. Минем инде үземнең бик йөрәгем белән якын иткән кешеләрем инде укытучыларым. Мин аларны ихлас күңелдән яратам. Шуңа күрә минем менә бөтен иң, наверное, беренче чиратта тора торган девизим да инде ул үзем исән сау вакытта укытучыларны һәр вакытта истәтеп, хәлдән килгән аларга ярдәм итеп, алар белән бердән булып, бергә яшәргә дигән инде. Шуңа күрә укытучыларыма инде мин менә бүгенге форсаттан файдаланып, Алла рәхмәтен әйтәсем килә. Чөнки менә безнең менә барыбыз да инде классташларны караганда үзенең тормышта юлларын таптылар, Аллага шөкер. Мотор иттереп яшиләр, мотор иттереп эшлиләр. Барысының гаиләләре бар, Аллага шөкер. Бу бит инде нәрсәнең аты? Бу яне итезегендә фундамент кирәк диләр. Менә ул инде мәктәп еллары ул фундамент. Шуңа күрә менә бу фундаментта инде безнең укытучыларыбыз биргән. Җәй аенда ялга туктаган мәктәп бу көнне гөр килде. Әйтерсеңлә, мәктәпкә инде өлкән яшьтәге абый апалар түгел, ә мәктәп бусагасын кичә генә атлап чыккан укучылар килгән. Әйе, бу бит сыйныфташлар белән генә очрашу түгел, үткән мәктәп елларың белән, монда булган кичерешләр белән очрашу. Иң мөһиме, укытучы апа-абыйлар белән очрашу. Бу очрашу минемчә иң кирәк нәрсә. Яшьләрне тәрбияләү өчен дә кирәк ул. Гомумән үзебезнең күңелләрне күтәреп, тагындай яшәргә стимул тудыру өчен дә бик кирәк ул. Менә шуның белән миңа бит инде 82 яшь хәзер. Ул 82 яшь өчендә төрле заманнар туры килде. Бу заманның ачысын, чистысын тизәргә, татырга туры килде. Менә шуларны уйлап карасаң, менә хәзерге бу очрашу ничектер бу теге күктән ашкан бер әйбер кебек килеп чыга. Мәктәп елларында булган кызыклы вакыйгалар, гаилә тормышы турында сөйләшүләр, төрле кичерешләр уята. Аралар сирәгәю дә күңелдә ниндидер уңайсызлыклар тудыра. Әмма исәннәр очрашырга тиеш. Балалар бит инде, укытучыларыбыз бит инде, безнең үз балаларыбыздан да кадерлерәк кешеләр. Ата-ана безгә баласының язмышын ышанып тапшырган икән, без аны намус белән башкарып чыгарга тиеш. Һәм ул балаларыбыз киләчәктә нинди булалар? Менә бит 40 ел үткән. 40 ел içində ул балалар нинди этапларны үткәннәр, тормышларында нинди вакыйгалар булган, шатлыклылары бар аның, кайгылылары бар аның. Без менә читтән торып та үзебезнең яныбызда ул балалар булмасалар да, без алар язмышы өчен янып киеп яшибез гомеребез буена. Укытучы, шуның өчен укытучы инде ул. Ул билим бирүче генә түгел, ул тормышка юнәлеш бирүче дә. Ул балаларны мораль яктан, этик яктан тәрбияләүче дә шул ук вакытта үз тормышын алып барырлык, киләчәге матур булырлык итеп, тәртипле итеп тәрбияләргә дә тиеш. Менә укытучының бөтен вазифасы шуларны. Шөкер, сыйныфташлар барысы да бу тормышта үз юлларын тапкан. Араларында югары биеклек яулаганнары да, төрле профессия вәкилләре дә, гади эшчеләр дә, авыл хезмәткәрләре дә бар. Ләкин кем генә булсалар да, алар бүгенге булгавыр тормышта үз кыйблаларын югалтмаганнар, чын кеше булып кала белгәннәр. Мин үзем Пермь крае Барда районыннан укыдым Алабуга дәүләт педагогия институтында. Ул вакытларда инде распределение вакыты иде. Безне распределение белән җибәрделәр Буа районына. Шунда яшәгәнемә мин бер көндә, бер сәгатьтә үкенмәдем. Чөнки монда бик каты әйбәт, бик каты укымышлы, белемле
әхлаклы халык яши. Балалар шул хәтле яхшы булдылар. Балалар да бик якын күрделәр. Үзем укыткан бөтен балаларны да яратып укыттым. Бөтенесен дә белемле итәргә тырыштым. Барысы да акыллы булсыннар дип тырыштым. Аллага шөкер, менә шушы хезмәтемнең бүген нәтиҗәләрен күреп бик сөенәм. Әлхәмдүлиллаһи шөкер, бөтен укучыларым хөрмәт итәләр. Бик шатмын. 1 сентябрь мәктәп укытучы кемнең генә йөрәгенә уелмады икән ул кыңгыраулы мәктәп еллары. Әйе, олы тормыш юлы да шушы мәктәп бусагасыннан башлана. Озын-озак еллар һәм юллар үтеп, кеше кабат-кабат шушы мәктәп бусагасын атлап кереп, сыйныфташлар белән очрашуга кайта. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.